Хәлләрегез ничек? Минем яхшы, рәхмәт. Хәлләрегез ничек? Рәхмәт. Әйбәт. Хәзер нинди ел фасылы? Кайсылар инде татарча аңлый, бераз сөйләшә, ләкин инде үзләренең сөйләм телен камилләштерү өстендә эшли торганнар бар. Һәм инде рус теле кешеләр алар инде телне яңадан башлап өйрәнүчеләр. Менә бу дәресләр вакытында, курслар вакытында даими алар үзара сөйләшеп тора. Может светить солнце, кояж или идти дождь, яңгыр. Еще иногда идет кар, снег, и на дорогах застывает вода, газ. Һәрбер материалны, һәрбер бирелгән теманы тирәнтен өйрәнергә тырышалар. Шуңа күрә менә төрле сылтамалар биргән вакытта да без инде күбрәк азатлыктан мәсәлән сылтамалар бирәбез, тест эшләргә мәсәлән бер-беребезгә шулай һәм курста йөргән кешеләр дә инде бер-берсенең белемнәрен шулай тикшерәләр, мәсәлән тест белән кайвакыт. Бу инде аларның монда теләкләре һәм өстәмә шөгыльләнгәннәре күренеп тора. Я жила в Рыбной Слободе, и одноклассники мои в основном были татароговорящие, на татарском языке. И как-то тогда еще в детстве я их понимала. Потом, переехав в Казань, уже стала больше общаться с русским населением, и татарский язык немножко от меня ушел. Но у меня всегда было желание его изучать. Неоднократно я пыталась изучать его самостоятельно, но это очень было тяжело. У меня не получалось, только получалось выучить какие-то отдельные слова. А вот ставить окончания, еще что-то, вот это было очень тяжело. И вот поэтому я пришла, когда узнала, что здесь есть курсы, я пришла, записалась на курсы, чтобы изучать татарский язык. Так как мы живем в Татарстане, то я считаю, что да, мы должны владеть также и татарским языком, знать свой государственный второй язык тоже. Очень нравится, но сложности возникают, как, наверное, при изучении любого языка, это на этапе задать вопрос, но и преодолеть барьер именно говорения с кем-то на этом языке. Минем 3 балам, кичкене малайны Исмагыйльны без инде тырыштык татар телендә өйрәтергә. Ул 2 яшькә кадәр татар телендә чиста сөйләшә иде. Хәзер инде ул рус теленә күчә башлады. Шуның өчен миңа үземә өйрәнергә кирәк. Грамматикасын, структурасын теленең, бытовой гына түгел, һәм классический произведениялар, әдәбият. Чтобы этими словами описать день, надо добавить к ним л-ле. Кояшлы көн, яңгырлы кич, карлы иртә.